эстрададан китеп, күбүнчө күп күчнү ушу диний юнөлүшкө юнөлтүү мына ушу соңку бир 2 жыл ичинде болгондур менде. Ушу юнөлүштө иштөөчү жашчылар, алар көбүрөөк мотивдин теге кыттыктыр инде бул. Чет элден, ушул гараптан, түрктөн алып, чиктиркеге ушул мотив менен жырлар бит. Ал биздеги менен ул тек элеккиги жырлар, элеккиги мөнөжөтлөр, алар жоголган, алар биркая сакланбаган. Алардын баары тип аларга була менен ошо мен тааныштым 92 жаштык Зүбөржө Табастай менен. Ул Казандын соңку ишаны Гарифулла ишанның кызы. 92 жаш менен ал менен күрөшүп, анын теге жырлаган записларын теге менен алдым. Дөрүстүндө үзи ижад эткөн мөнөжөтлөр бар. Алардын дагы менен бүгүнкү күнгө теге яраклаштырып, халыкка жеткирген. Арзыбакова деген кынаган киши ул кызганыч бүгүнкү эстрада такдим эте турган продуктны кабыл эте албай. Бигерде намазда болгон киши анын үчүн бул бүтүнлөй башка сыймаслык айбыр, андагы жырлана турган мотивлар, фикир мотивлары ул кабыл эте албай аларны. Шуңа күрә безгә менә шушы азмы күпме бүген тупланган иҗат әһелләре үзебез өчен бер җаваплылык туеп, нәкъ менә шушындый эстрадага берәр төрле альтернатива кирәк дигән фикергә килдек. Аның эчтәлеге ягыннан ул конкрет дин белән, дин темасы белән сугарылган булмаса да, шушы дини эчтәлек, дини мотив үзенчә бер дини җыр жанры дип без инде атадык һәм ул шушы жанрга җан өрүдер бәлки бүгенге очрашу. Һәм иртәдә үзең өчен һәм өммәтең өчен уйла, шунда гына без чын мөэмин, шунда гына чын мөселман, ышанабыз без Аллаһка. Менә Марсель Магизов, Вәлиләр җырлыйлар. Мин аны җырларны пока әзер түгел, наверное, җырларга. Мин татар эстрада менә килешәм, да татар эстрадасы бик җиңелгә китте. Ямсыз сүзләр хәрәкәткә башладылар безнең артистлар да. Менә миңа бик каршы. Мин һәр яңа җырларны иҗат итәм, әмма ләкин инде анда эчтәлекле, төпле сүзләр белән эш итәм. Матур сүзләр белән, теге дингә каршы килми торган сүзләр белән эш итә башладым. Менә шундый шагыйрьләр белән эшли башладым. Шигырь язганда алдан ук кисәтеп куям. Теге нахак сүзләр, ямсыз сүзләр, дингә каршы килә торган сүзләр булмасын. Менә мин анда егетләр белән тыңлап тордым, егетләрне, хәзрәтләрне тыңлап тордым. Инструментлар ул бөтенләй тыелган дигән сүз әйтә алмыйм. Ну, менә концертлар, любой концертка барыгыз, менә 2 сәгать буена ул көйсез, музыкасыз җырласа, менә син үзең утыра аласыңмы? Син тоже утыра алмыйсың. Ну, тавышың даже алтын, матур тавышың булса, ну, 5 минут, 10 минут тыңларга була, бөтен аннарысы. Ya Allah'ım, ekber rahmet sina, bitlerimde yağmur yuvarlaşır. Ya Allah'ım, ekber rahmet sina, etkamene gâli sende karışır. İhtiyaç var, çünkü bilesem нәрсә, мин уйлыйм, фикерле кешегә, әзрәк кенә уйлый торган кешегә бу җырларны җиткереп була. Аны үзеңчә башкарып, ничектер, ул җырларда бит мәҗәтләрдә, бәйтләрдә анда фикер бар, анда фәлсәфи уйлар бар. Шуңа күрә аларны башкара белсәң, аны урыс кешесе дә, чит халык кешесе дә аларны тыңлап, тәрҗемәсен укып, хисләнеп, ничектер үзенә бер төрле ризык ала ала. Kış boydan tanıdırğa bende